Мин Мансуров Илсур, Башкортстанның Стәрлетамак шәһәреннән. Менә чираттагы Казанга шатланып, ашыгып, кынып килүем. Чөнки әлеге ел барышында Русия акчаларында сурәтләр, шәһәрләр, билгеләр сайлау күренеше башланды. Нәкъ шул сайлаулар барышында безнең тавышларыбызны Казан кирмәне өчен биреп, SMS-лар биреп, интернет аша тавышларыбызны бирдек. Инде менә бүген шушы вакыйгаларны ишетеп, әлеге чираттагы икенче этапка әлеге акчада 200 сумлык акчада Казан кирмәненең булуын теләп, үземнең тавышымны, дусларымның, туганнарымның, барча танышларымның тавышларын сорап сезгә мөрәҗәгать итәм. Рәхим итеп, әлеге үзегезнең тавышларыгызны Казан кирмәне өчен бирегез. Чөнки Казан безнең 1000 еллык тарихы булган. Заманында, гасырлар дәвамында безнең тарихыбыздагы акчаларда һәр вакыт кирмәннәребез, үзебезнең манараларыбыз гасырлар дәвамында сугылып киленгән. Һәм бүгенге яңа Россия акчаларында да Казан кирмәненең сурәте һич шиксез үз урынын алырга тиеш. Милләттәшләрем, ишетегез, ул тавышларыгызны бирегез. Башкалабыз өчен тавыш бирик, Казан моңа лаек!